Рәхмәт сезгә, рәхмәт ылпатларым. Рәхмәт сезгә барча дус туган. Бу дөньяның һәммә матурлыгын күрер өчен җиргә мин туган. Язларымда гөрләп чәчкә аттым. Җаем торды гөлләр иленнән. Тәкъяләр үрдем болынымда, таҗлар кидем бәхет гыленнән. Күзләрем дә шатлыклардан тулыр, сүзләр белән җаным нурлана. Рәхмәт бар галәмгә, барлыгына, җиһан көчле газиз анама. Рәхмәт сезгә, рәхмәт илһамнарым. Бары сездән яшәү рәвешем. Шишмәм чыганагы иҗатымның тәүге мәле дәвам өлешем. Рәхмәт сезгә, рәхмәт һәммә өчен. Рәхмәт гүзәл таңнар биргән өчен. Рәхмәтләрем, дастаннарым затына. Рәхмәт бөек горур халкыма.